Алдагы кытлау сәламен без Иске Кулатка районы Яңа Терешка авылына юллыйбыз. Бүген 27 август көнне каршылаган матур туган көн бәйрәме белән ихластан хөрмәтле милләттәшебез Халимә Әнвәровна Файзуллинаны чын күңелдән бар бер туганнары Иске Кулаткадан апасы Аклимә Әнвәровна, Новоспасская бистәсеннән абысы Хамидулла Әнвәрович, Яңа Терешка авылыннан сеңлесе Халидә Әнвәровна, Новоспасскаядан сеңлесе Фәридә Әнвәровна, барчасы да бала оныклары белән кытлап җылы теләкләрен ирештерәләр. Бер агачның 5 тамыры, 5 тармагы булып, без бүгенге көндә бу катлаулы дөньяда бер-беребезгә терәк һәм кирәк булып, бер тума кардәшләр гомер кичерәбез. Бишебез 5 төрле дияргә кирәк. Әмма төп сүзебез бүген Халимәбез турында булачак. Ул безнең туганнарны берләштергән үзәк дияргә кирәк. Олы җанлы, киң күңелле сеңелебез һәм апабыз барыбыз өчен дә бик җылы күңелле кеше булып яши. Яшьлек кигән күлмәкләр тузып, инде әкренләп барыбыз да улгайып киләбез. Һәммәбезнең үз өе, үз гаиләсе, үз мәшәкатьләре. Халимәбез үз авылыбыз егете Фатих Киямулына кияүгә чыгып, матур гаилә буларак, бүгенге көнгә кадәр күпләргә үрнәк булып яшәп киләләр. Фатих бердән-бер ул булганга, алар гомер буе әти-әнисе янәшәсеннән китмичә, барысы бергә яшәделәр. Кайнана-кайнатасына карата да Халимәбез бик мәрхәмәтле булды. Аларны соңгы көннәренә кадәр хөрмәтләп, тәрбияләп, мәңгелек юлларына да озаттылар. Ике татлы балалары, кызлары Фәния белән Гүзәлия да буй җитеп, үз гаиләләрен корып, аларга татлы оныклар, кызлар бүләк иттеләр. Инде Наргизочкабыз быел мәктәпне тәмамлап, үзе сайлаган һөнәр буенча уку йортына керде. Альмирабыз белән Алиночкабыз әлегә улы шатлыклары булып яннарында сөендереп торалар. Халимәбез яшьтән үк бар җыелышның бизәге булды. Моңлы тавышы белән җырларга яратты. Төрле бәйрәмнәрдә, чараларда ясаган чыгышлары аларның һәр вакыт олы бәяләнеп, тамашачы тарафыннан җылы кабул ителде. Хезмәттә дә ул һәр вакыт алдынгылар рәтендә иде. Урта Терешка авыл тегү филиалы, аннары Яңа Терешка авылы мәктәбендә дә эшләде. Бүген дә ул тик тормый. Кышларын шәһәргә китсәләр, язларын яңадан кайтып, бакча тутырып яшелчә, җиләк-җимеш, матур-матур чәчәкләр үстереп, бала оныкларын туган йортта ял итү бәхете өләшәләр алар. Кадерле, яраткан, сөекле кешебез. Рөхсәт ит сине чын күңелдән бүгенге матур туган көнең белән котлап, Олытау кадәр саулык исәнлек, тирән диңгез кадәр гаилә иминлеге һәм мәхәббәт теләргә. Көч куеп үстергән балаларыгызның бүгенгедәй кадер-хөрмәтен, игътибар һәм ихтирамын тоеп яшәргә язсын. Без дә шулай туганлык араларын суындырмыйча, бер-беребез өчен җан атып, яшьрак күрешеп яшиек әле якыныбыз. Барыбыз да сине бик яратабыз. Бик күп ягыңны үзебезгә өлге итеп алып, күпләргә хәтта үрнәккә дә куябыз. Чак кына, ашыкмыйча гына гомер ит. Тормыш куам дип үзеңне сакларга да онытма. Парлы килеш, Фатих белән бриллиант туйларыгызны да каршы алырга язсын. Ә без ул бәйрәмдә түрдә утырган кунакларыгыз булыйк. Бер туган, якын кардәшкә килдек матур бәйрәмгә. Ихлас теләкләрне төрдек олы булган бәйрәмгә. Мул һәм алтын төсендәге август аенда тудың. Шуңа микән үзеңә дә син олы күңелле булдың. Алтыныбыз, барыбыз өчен син бик кадерле кеше. Гөрләп торсын, уңга барсын син башлаган һәр эше. Бала оныкларың бары сөендереп торсыннар, әниләре хөрмәтенә табыннарны кырсыннар. Җыелышкан кунакларың бары шатлык китерсен. Я Ходаем, кардәшемне 100 яшенә җиткерсен. Котлы булсын туган көнең, яратабыз һәммәбез. Бәйрәмеңнең хөрмәтенә матур җырлар бирәбез. Хөрмәтле Халимә Әнвәровна, туган көнегез мөбарәк булсын. Алдагы музыкаль бүләкне дә кабул итеп алыгыз. Бәхетле булыгыз. Чәчәкнең үсисен, татулыкта, бергәлектә, туганлыкларының көче, шул туганлыкларының көче.
şeşektey bulsun sizning keleshek. Olma ağaçta ol şeşekle, ko'ksiringda ko'k şeşek shul, tuğanlarım shul şeşektey bulsun sizning keleshek. Biznikiler diyarliklar kimnikilar diganda, sen diganda menidanda, biz yotlar tiganda shul biz yotlar tiganda. Olma ağaçta ol şeşekle, ko'ksiringda ko'k şeşek shul, tuğanlarım shul şeşektey bulsun sizning keleshek. Olma ağaçta ol şeşekle, ko'ksiringda ko'k şeşek shul, tuğanlarım shul şeşektey bulsun sizning keleshek. Birga yemli, birga tamli, jiyasir yizib oshlar. Tashlashmabız ni ko'rsakda, sog' bo'lsin g'ina boshlar, shul sog' bo'lsin g'ina boshlar. Olma ağaçta ol şeşekle, ko'ksiringda ko'k şeşek shul, tuğanlarım shul şeşektey bulsun sizning keleshek. Olma ağaçta ol şeşekle, ko'ksiringda ko'k şeşek shul, tuğanlarım shul şeşektey bulsun sizning keleshek. Olma ağaçta ol şeşekle, ko'ksiringda ko'k şeşek shul, tuğanlarım shul şeşektey bulsun sizning keleshek. Tuğanlarım shul şeşektey